Тапшыруыбызның алдагы сәләме Самара шәһәренә аша. Мул, матур сентябрь айында үзләренең бер тигез 60 яшьлек юбилейлы туган көннәрен хөрмәтле милләттәшләребез Сайфуллиннар гаиләсе Рауф Абдулкадирович һәм Сайда Мусеевна каршылыйлар. Аларны күркәм гомер тантаналары белән ихластан балалары Галия һәм Фиал, Рөстәм һәм Расимә, Әлфия һәм Сергей, оныклары Рамазан, Диляра, Артем, Рамил һәм Илмира, кодагылары Нәфисә, Халил, Алсу, Равил һәм Диана, Рәйсә, Владимир һәм кызы Дарья тормыш иптәше белән, Сания апасы, килене Равилә, энеләре Рафаил абзый һәм Сания апа, Рафик абзый һәм Фатыма, Рафат һәм Наилә, Сиринә җиңгәсе, Наилә җиңгәсе, племянниклары Әлфия, Алисә һәм Александр, Гөлнара һәм Рамил, Дамир һәм Наталья, Нурия, Равилә, Рәшидә, Руфия, Адилә, Гүзәл һәм Илдар, Рамил һәм Нурия, Раил һәм Әлфия, Ринат һәм Екатерина, Алсу һәм Азат, Адилә һәм Люкман, Гүзәл һәм Ринат, Марат һәм Алисә, Азат һәм Ләйсән, Рамил һәм Вера, Раил һәм Венера, Мәрьям һәм Александр кытлылар. Безнең газиз әткәебез Зур Ширкли авылында, әнкәебез Никулина станциясендә 60 ел элек дөньяга килгәннәр. Башлап авыл мәктәпләрен, аннары әтиебез Балашова шәһәрендә товаровед һөнәрен, әниебез Борская бистәсендә бухгалтер һөнәрен үзләштерәләр. Үзләренең абылары Рафик һәм Мәрьям апа туенда танышып, алар бер-берсенә беренче күрүдән үк гашыйк булалар. Һәм 1981 елның 20 февралендә матур гаиләләрен коралар. Туган якларын күптән калдырып, алар Самарада яшәп хезмәт итәләр. Инде 40 елга якын гомерләрен алар кулга-кул тотынып, мәхәббәт һәм хөрмәттә үтәләр. Шушы дәвердә безне 3 балаларын дөньяга китерделәр. Өлкән кызлары Галия, аннары нәсел дәвамчылары уллары Рөстәм һәм 3нче чәчкәләре Әлфияләре туып, аларның бар тормышларына мәгънә өстәдек. Алар икесе дә бер бөтеннең яртысы. Гомере буе бер-берсен аңлап, тыңлап яшәделәр. Үз тормышлары белән безгә бар яктан да үрнәк булдылар. Гомере буе әтиебез гаиләдә баш, әниебез гаилә учагының җылысын саклаучы булды. Әткәебезнең тырышлыгы белән без бер кайчанда мохтаҗлык күрмәдек диярлек. Инде әниебезнең киң күңеллелеге, йомшак йөрәкле булуы, уңган хуҗабикә булуын бар якыннар, дус туганнар да белә. Аның тәмле иттереп пешергән бар ризыклары бик еш өебезнең түрендә табын артында якыннарны, кунакларны барлый. Газизларыбыз безнең, чын күңелдән сезне матур юбилейларыгыз белән котлап, бары исәнлек, саулык, озын гомер, тигез гомерләр теләр идек. Шушылай бала аныкларыгызның бәхетенә куанып кына яшәргә насыйплар кылсын. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әни бит ул, өйдә якты кояш. Әти кеше дөнья терәге. Әти белән әни бергә булса тыныч тибәр бала йөрәге. Әти, әни, ике канатым сез, без бәхетле сез бар чагында. Яшәгез сез озак еллар буе, бәхет чәчеп тормыш таңында. И бер Раббым, дога кылып сорыйм, бәхет бүләк итче һәр кемгә. Әти, әни мәңге яшәсеннәр, гомерләр бир әти, әнигә. Бүген мин дә бу тантаналы бәйрәмнәре көнне әти-әниемә аерым җылы теләкләремне җиткерер идем, дип дәвам итә хатны яраткан киленнәре. Ятимлекне сизгән, сынык күңел белән килгән балага сез очар өчен кабат канатлар куеп, миңа үз әти-әниемне алмаштыра алдыгыз. Болытлар каплаган күгемдә янәдән кояш елмая башлады. Шын күңелдән сезгә итәгатьле улыгызны тәрбияләп, мине дә үз итүегез өчен рәхмәт укыйм. Рәхмәт шатлыкта, авырлыкта, һәр чак минем янда булганга. Рәхмәт барысы өчен. Мин сезне бик яратам. Гомерегезнең җәе узды. Көзләргә таба барасыз. Шатлык,
куанычлар белән 60-ны каршы аласыз. Рәхмәт, Раббым, бу көннәргә җиттегез сау сәламәт. Пар канатыгыз белән бергә 40 ел яшисез рәхәт. Юбилейлар парылап килде, балаларга куаныш, әти-әни тигез чакта җанга бәйрәм, юаныш. Саулык бирсен һәммәбезгә, балалар куандырсын, шулай бәйрәмнәрдәй тормыш ашыкмый бара торсын. Хөрмәтле Сайфуллиннар гаиләсе, Рауф Абдулкадирович һәм Сәйдә Мусиевна, матур юбилейларыгыз мөбарәк булсын. Алдагы җырыбыз бары сезнең өчен яңгырый. Bu dünyalar bir dik durmay, bula kaygı şatlıklar. Ağır şakta etiyeni, jil davuldan ışıklar. Rahmet eni, rahmet eti, gümürünü birgen için, yürekteki barcılığını saklar biz sizning için, yürekteki barcılığını saklar biz sizning için. Sizning yüzlerini görerge her günni sağınıp qaytam. Etiyeni bu jırımda rahmetler sizge eytem. Rahmet eni, rahmet eti, gümürünü birgen için, yürekteki barcılığını saklar biz sizning için. Sizning kengäşlersiz baramay, minim her bir işlerim. Etiyeni in kadirli, in izgi kişilerim. Rahmet eni, rahmet eti, gümürünü birgen için, yürekteki barcılığını saklar biz sizning için. Rahmet eni, rahmet eti, gümürünü birgen için, yürekteki barcılığını saklar biz sizning için, yürekteki barcılığını saklar biz sizning için, saklar biz sizning için.